Мин Апас районы Дәваш тәкъамми белем бирү мәктәбенең 3нче сыйныф укучысы Галләмова Рәдинә. Габдулла Тукай шигыре эш беткәч уйнарга ярый. Бик матур бөҗәйге көн. Өстәл янында бер сабый ян тәрәзә каршысында иртәнге дәресен карый. Чын күңел берлән укый ул, кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик озак шунда утырды, бер дә алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. И сабый ди, әйдә тышка, ташла дәрсең, күңелең аш. Җитте бит, бик күп тырыштым, тырма бер җирдә һаман. Чыкчы тышка, нинди якты, нинди шәп уйнар заман. Бу кояшның сүзенә каршы җавабында бала: Тукта, сабрит, уйнамыйм ди, уйнасам дәрсем кала. Көн озын ич ул, уйынның мин һаман вакытын табам. Чыкмамын тышка уенга, булмыйча дәрсем тәмам. Ул шулай дип кимчелек бирми, укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап кереште дәрсенә. Өй түрендә шул заман сайрый ботакта сандугач. Ул да шул бер сүзне сайрый: әйдә тышка, күңелең аш. Җитте бит, бик күп тырыштым, тырма бер җирдә һаман. Чыкчы тышка, нинди һәйбәт, нинди шәп уйнар заман. Сандугачка каршыга җавабында бала: Юк, сөекле сандугачым, уйнасам дәрсем кала. Тукта, сабрит, бетсен дәрес, әйтмәсәң дә уйнарым. Син дә сайрарсың матурлап, мин авазың тыңларым. Ул шулай дип һич зарар бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап кереште дәрсенә. Шул чагында бакчада бер алмагач чакыра тышка сабыйны. Әйдә тышка, күңелең аш. Бик күңелсездер сиңа, эштә утырма һәр вакыт. Әйдә бакчага, җитте, хәзер уйнар вакыт. Алмагачның сүзенә каршы җавабында бала: Тукта, сабрит аз гына ди, и кадерле алмагач. Һич уенда юк кызык, дәрсен хәзерләп куймагач. Күп тә үтми бу бала куйды тәмамлай дәрсен. Йөгереп чыкты бакчага. Ие, кем чакырды дип мине? Әйдә, кем уйный? Тәмам иттем хәзер мин дәрсен. Шунда аңгар